Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз, Татарстан Яңа Гасыр телеканалында сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның иҗат төркеме сезнең өчен бик күп кызыклы видео язмалар әзерләде. Бүген безнең программада Кызыл авылында яшәүче татар гаиләсе, Ростов өлкәсеннән Гөлия Садыкова. Ростов өлкәсенең Кызыл авылы хакында узган тапшыруларыбызда сөйли башлаган идек инде. Аңа 30-нчы елларда чыгышлары белән Волгоград өлкәсеннән булган татарлар нигез салган. Салада төрле милләт халкы яши, татарлар 50% тәшкил итә. Бүген без сезне Айнетдиновлар гаиләсе белән таныштырырбыз. Сүз хәбәрчебез Гөлия Садыковага. Кызыл авылга 1930 елда нигез салынган. Кыска гына вакыт булса да тарихы зур. Авыл башында безне һәйкәлләр каршы алды. Бөек Ватан сугышы вакытында бу җирләрдә кан куйгыч вакыйгалар бара. Татар-башкорт дивизиясенең көрәше турында тарих битләреннән укып беләбез. Һәм менә бу һәйкәлләр дә юктан гына барлыкка килмәгән. Менә шушы урында да 600 солдатның җәсәде күмелгән. Әлеге дәһшәтле көннәр авыл халкының күңеленә тирән уелып калган. Бүгенге сюжет героебыз Мөхәммәд Рәхим абый Айнетдинов салкын гыйнвар аенда 7нче бала булып дөньяга килгән. Гаиләләреннән 4 кеше сугышта катнашкан, икесе батырларча һәлак булганнар. Мөхәммәд Рәхим абыйга ул вакытта 5 яшь була. Авыллары дошман камалышында кала. Фашистлар белән күзгә күз очрашкан мизгелләр бүгенгедәй хәтердә ди ул. Избадан безне чыгардылар кухняда. Немешлар избада атырды. Зыян безгә йитмәделәр азбарда. Немешлар, наверное, тоже тирле була. Безнең сыйрыбызны алган иделәр суярга дип. Аннан соң монда бер пленный безнеке, ул пленда немешчә сөйләргә өйрәнгән. Вот без сыралдык, ул барды, безне белән, ани белән мин икәү. Шул анда адъютант чыкты яш. Ну, аңгарттык нигә килгәнебезне, бирде малыбызны. Мөхәммәд Рәхим абыйның әти-әниләре чыгышлары белән Волгоград өлкәсеннән. Әтисе Кызыл авылының беренче колхоз рәисе, салага нигез салучыларның берсе. Авылыбыз бик матур безнең, ди Мөхәммәд Рәхим абый. Заманында шул гүзәллекләрне теркәп тә барган, фотограф булып эшләгән. На киномеханику укыдым, бетердем с отличием. Отработал. Аннан ул вакытта преподавали бездә и энергетику, электричество, радиотехнику. Аннан мин отработал вот в Волгоградской области, да каттым анаем янына ул картиды. Монда мине приняли в автобазу электриком. Мин уже по электрике, потому что безгә допуск бар иде эшләргә. Мин анда 6 ел отработал. Аннан меня пригласили энергетиком совхозга. Он 1 ел анда эшләдем. Хатыны Алия ханым Волгоград өлкәсеннән 11 балалы гаиләдә туып үскән ул. Гомере буе авыл кибетендә сатучы булып эшләгән. Ничә бала үстердегез? Без Румия, Альфира, Нәйлә, аларында, ланнары икешәр үзләрендә. Ничә ел бергә торасыз инде? 53-54. Айнетдиновлар авылда татар мөхитен саклаучы, үстерүче гаилә буларак та билгеле. Мөхәммәд Рәхим абый заманында сабантуйлар оештырган, сала халкын мәчетле итүгә зур көч куйган кеше. Хәзер дә җилкенеп эшлисе иде, беләктән көч-куәт китеп бара шул ди ул уфтанып. Шулай да гармунын кулыннан бер дә төшерми, күңеле татар моңы җырына сусаганда тартып җибәрә. Гөлия Садыкова, татарлар, Кызыл авылы, Ростов өлкәсе. Туган тел ул җанда, тәндә калсын, ана сөте белән гомергә дип язган Илдар Юзеев. Ана телебездә аралашып, изге гамәлләр кылып яшәргә язсын. Сау булыгыз.